الله. الصلاة والسلام عليك يا خير الأولين والآخرين. الصلاة والسلام عليك يا سيد العالمين. И ғазизләр, инде килде сүз башы. Тыңлагыз әле агызып күз яшен. Бер васият сөйләмәкче буламын. Ул васият ошбудыр, тот колагың. Һәр кем аны тыңласа тотар исә, ул кешедән бер заман хушбуй исә, кылыр Аллаһ ул кешегә рәхмәтен, Мәүлидин нәбинең кылса хөрмәтен. Тыңлаганнар һәм табар фазаилен, укыр исә инсабан шамаилен. Рухыны шат идәлем салат итә, әһле бәйте барча әсхабләр илә. Тугдыгы көннәренә хөрмәт иткән, тыңлар ул кыссасыны ихлас белән. Эй Мөхәммәд Мустафа син и Расул, кыл шәфәгать безләргә яумун нузул. Идән салават әйтәбез. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا